Я, ничек? Тәсирле фильм. Һаман үз хәлемә кайта алмыйм. Тотышкыч хәлләр турында, еме? Ышанып булмый. Ә бу хәлләр күптән түгел генә булган бит. Егетләр, кызык нәрсә юк монда. Ярый, Әминә. Үпкәләмә инде. Ә миннән шундый нечкә күңелле тоташ бит. Әйдә, сөйлә. Юк, егетләр, соңыннан сөйләрмен. Бер генә сүз әйтә алам, мин бу фильмны һәр кемгә карарга киңәш итәм. Әйе, егетләр, бик көчле фильм. Эчтәлеге гади, ләкин тирән мәгънәле. Баш рольне башкаручы актер искиткеч уйный. Режиссерның эше дә тел тидерерлек түгел. Әйе, миңа да бик ошады. Мин ярата торган фәлсәфи фильм. Уйлау, фаразлау өчен дә урыннары юк түгел. Шаккаткыч язмышлар турында. Ә сезгә ошадымы соң? Әйе. Фильмның башыннан ахырына хәтле мин экраннан күземне ала алмадым. Уйлап чыгарылган хәлләр турында түгел бит. Чынбарлыкта булган хәлләр. Егетләр, фестиваль тагын 2 көн бара әле. Минем тагын киләсем килә. Ә сезнең? Мин риза. Ләкин күңеллерәк фильм карыйк әле. Әрүзәл әфәндегә күңеллерәк булсын, шаярырга булсын. Әминә туташ үпкәләгән. Юк, шаярмыйм. Азат, син нәрсә киңәш итә аласың? Иртәгә кыска метражлы һәм анимацион фильмнар күрсәтеләчәк. Шәп. Сәгать ничәдә? Кыска метражлы фильмнар 11-20 минутта башлана. Ялгышмасам, 2дә төшке аш. Шуннан соң анимацион фильмнар. Эш вакытында. Кызганыч. Бу бит фильмда уйнаган актер.